İsənmisiz qadırlı tamaşaçılarımız. Biz bugün Ufa Nur Tatar Devlet Teatrı artistları sizning bilan birga hem sizning için halkımızın yaratkan jırlarının birisi bulgan Oy Bılım jırın öğrenemiz. Bizning yetakchimiz, harmeyster, kompozitor, Tatarstanның hem Boshqurtistonның at qazangan san'at ishliklisi Afarin Sadiq uli Aktyorin. Başladık. Biraz ne
pauza здесь. Alarga, pauza и хитрый, pauza и. Раз, два. Ну, шапна, поехали. Своими сану вошла. Вот она и. Тихо, пауза, вот сейчас, пауза. Пауза, вот остановка, вот сейчас, тихо, и пауза, и... Дуслар, дәрестә без җырны сезнең белән бергә өйрәндек. Ә хәзер әйдәгез җырлап карыйк. Кадерле дуслар,
Бүгенге сезнең белән очрашуыбыз ахырына якынлашты. Дәресебез сезнең күңелегезгә хуш килгәндер һәм сез безнең белән рәхәтләнеп җырлагансыздыр дип өмет итәбез. Һәм дә инде Уфа Нур Татар дәүләт театры артистлары сезнең белән яңадан очрашулар көтеп кала. Сау булыгыз, исән сау булыгыз.